Aynur Süleymanov bilen әңгәмә кырабыз. Aynur ул Казан егете, мәҗлесләр, туйлар, татар милли бәйрәмнәрен үткәрүче яшь егет. Һәм аның ялгышмасам әле матбугатта журналистларга бик әңгәмә биргәне юк, гомумән әңгәмә биргәне юк дип әйтә инде ул үзе, дөрестөрме, юктырмы? Aynur хәзер бит туйлар өлкәсе бик бай, тамадалар, алып баручылар бик күп. Бездә инде аларның күпмедер сер булды. Менә Айдар Садыковлар бик 20шәр ел эшләүче тамадалар бар. Менә син инде күп эшләргә өлгердең һәм кем син гомумән? Шушы иҗат өлкәсендә инде беренче ел түгел, кечкенәдән дисәк тә була. Гомумән җырлап үстем, биеп үстем, иҗатка бик гашык кеше. Әлбәттә, иҗат юлына менә килгәндә, инде төпләнеп армия сафларыннан кайткачтын, инде шул иҗат юлын дәвам итәргә булдым дисәк тә була. Инде менә Алла бирсә, декабрьдә беренче мәҗлесен үткәргәнгә 3 ел була. Юбилей дисәк тә була, 3 ел. Менә әле һаман да исемдә шушы беренче үткәргән мәҗлесем, Алла бирсә, онытмам да мин аны. Әлбәттә, курку хисе бар иде, ләкин мин ул курку хисләрен онытып, мин бит моны эшли алам дип, менә шушы юлга киттем һәм Аллага шөкер, бу миңа ошый. Мин моның белән яшим. Бу минем иҗат юлым, бу минем гомумән канатландыручы эшем. 20 ел алып баручыларны әлбәттә үземдә ниндидер тәҗрибә алам. Һәм алга таба Алла бирсә эшләргә. Конкретрак җавап бирсәң иде хәзер, Айнур, нинди уку йортларын бетердең? Иҗади кеше икәнеңне беләм, музыка уку йортларында да укыдыңмы? Әйе, башта музыка мәктәбен бетердем, 8нче балалар музыка мәктәбен, баян классында укыдым. Шушы музыка мәктәбен бетергәч, 1 ел мәктәптә укыдым да мин, аннан соң музыка колледжына, көллиятенә керергә булдык. Ул вакытта училище әле ул. Татар халык җыры бүлегенә кереп, шушында 4 ел укып чыгып, яңадан соң инде армия сафларына киттем. Шушы армия сафларында бик сагындым үземнең туган якларымны. Кая хезмәт иттең? Калининград өлкәсенең Балтийск шәһәренең ВМФ-та, морская пехотада. Бу хәрби хезмәт нәрсә ул? Менә әле бит инде син шушы соңгы 5 елда булган дигән ки, бик куркалар бит инде хәзер, күп егетләр бар милар. Куркырга кирәкми бер нәрсәсендә, ул кирәктер дип саныйм мин. Әгәр дә синең сәламәтлегең бар икән, аның куркырга кирәкми, бер авырлыгы да юк дип тә дөрес түгел инде ул сынау. Армия ул сынау. Ул минем гомер буена истә калган әйбер. Мин бик горурланам шушы армия сафларында хезмәт иткәнгә. Мин шулай күрешәм, менә егетләр белән язышам бөтен Россиядәге. Бөтен Россиягә дисәк булсак, дигән бөтен Россиягә чәчелдек дисәк тә була. Менә әле күптән түгел бер атналык Екатеринбург шәһәреннән шулай служак малай белән күрештек. Һәм искә төшереп алдык, ничек безнең шушы хезмәтебез үтте. Әлбәттә, сынау без моны үттек, һәм инде куркырга кирәкми, бер нәрсәсе дә юк. Теге алай куркып дөнья бармый. Алга һәм үзеңне күрсәттеңме соңында иҗади яктан? Иҗат ягыннан анда күрсәтмәдек, үзебезне боевой яктан күрсәттек. Анда иҗатка бик алай вакыт юк иде, чөнки безнең һаман марш-бросоклар, полигоннар, учениялар, һаман менә шул инде иҗатны мин сагындым гына. Иҗатны сагынып мин анда шигырьне яздым, менә шул шигырьгә кайткач янан җыр яздык Тахир Асылгәрәй белән. Әле син шагыйрьдәме ни күпме? Күңелем сагышы дип атала, менә бер ай хезмәт иткәч, КМБдан соң язарга булдым. Шигырьне утырып сагынып күземне туган якларына. Һәм миндә кайткач җыр ясап, без аны клипта ясадык. Туган як синең Казан шәһәреме? Казан шәһәре минем. Кайсы районы? Иделбуй районы, Казан шәһәрен үземнең туган якны бик яратам. Казан егете булсам да мин үзем кичкенәдән әти, әни ягына, әнинең туган якларына, Мөслим апас якларына кайткаладым. Анда җәй буе тордым дисәк тә була. Шуңа күрә мин теге менә шәһәр малай түгел, чөнки барыбер авылның рухы, авылның теге менә воспитаниесе диләр инде миңа кергән. Тәрбиясе, авыл тәрбиясе миңа кергән. Менә шунда син бит бер караганда шиттән мин сине күргән бар иде, бер дә алып бару өлкәсенә кирип китерсең кебек тоелмаган иде. Спортсмен булырсыңмы яки инде җитди профессия? Һәр хәлдә тамадалык та ул җитди эш, бик җаваплы эш, сүздә юк. Кемдер этәргеч ясадымы, кемнән менә ничегрәк булды, төгәлрәк тарихын сөйләп китсәң иде. Бу ул синең уңыш сөреңә дә әйләнергә мөмкин, чөнки син шулай дәвам итсәң инде, бер заман синең анда зур залларда иҗат кичәләрең
бәйрәмнәрен үтәр һәм без шул вакытта искә алырбыз. Ходай кылса шул вакытларны. Шулай булыр дип ышанып калабыз һәм бу юлга ничек кирип киттем мин? Гомумән гомердә уйламаган идем болай алып барырмын дип. Алай теге сәләтем дә юк алып барырга. Әлбәттә җырлыйдыр, баянда уйныйдыр, аралашайм кешеләр белән, артистларга сыкланып карыйдыр. Бу миңа гомумән ошыйдыр. Беренче заказны дисәк тә була, миңа җибәрде шулай алып баручы Фидарис Мортазин, аны инде күбесе белә. Ул шулай ансамбльдә җырлап, туйлар, мәҗлесләр алып баралар, алар тормыш иптәше Розалия Мортазина белән. Аңа бик зур рәхмәтлемен, шушы беренче заказны биреп, Айнур син булдырасың диде. Мин дөрестән дә аңа ышандым, үземә ышандым һәм шулай менә әкертен генә инде киттем һәм килеп чыкты. Аллага шөкер килеп чыкты. Аңладым бу минеке икәнен. 3нче ел инде хәзер 3 ел була синең. 3 ел була декабрьдә ала бирсә, 3 ел була менә. Иң күп туйлар кайсы ел фасылында үтә димме соң инде? Җәйенме, көзенме, кышынмы? Туйлар ул гомумән һәр ай саен үтә дисәк тә була. Но күбрәк инде әлбәттә җәй көне өйләнәләр. Җәй бит инде ул барыбер. Җылы шаклар, матур шаклар, бөтен якта яшеллек инде күбрәк җәй көне дисәк тә була, туйлар барыбер. Но алай теге менә бу вакытта өйләнмиләр дигән алай әйбер юк. Гомумән майда да өйләнәләр. Теге андай туйсыз торган шаклар юк әле. Татар туйлары хәзер кемдер әйтә урыслашты ди, кемдер әйтә татарлашты ди. Татар байлары хәзер киресенчә менә Гөлнар Сәфәрова әйтте. Татарлыкка кайта башладылар ди. Айдар Садыков әйтте. Миңа ничек үткәрсәм дә ярый ди, иң мөһиме кызык үтсен ди. Сиңа нинди таләпләр куялар димме соң инде шакырганда? Таләпләр дигәннән һәрбер туй ул үзенчәлекле. Теге бер үк 100% шаган туйлар юк. Ни өчен дигәндә, чөнки анда контингент икенче, кешеләр икенче, и һәрбер яшьләрнең үзенең менә ниндидер бер таләбе бар. Әлбәттә, хәзер безнең Казанда күпчелек алып барам татарча, русча, ни өчен дигәндә, чөнки дуслар арасында, кунаклар арасында рус милләтеннән дә кунаклар була. Алар да теге аңламыйча утырмасыннар өчен русчарак та, татарчарак та икесен бергә кушып алып барам. Инде гомумән туйларга килгәндә, әлбәттә, күңел үткәрә кирәк, ничек татарча алып барсаң да, русча алып барсаң да, менә ничек кирәк, шулай итәм мин, шулай алып барам. Рус туйларында алып барам, татар туйларында 100% татарча туйларында алып барган. Татар мөселман туйларында алып барга туры килә. Татар мөселман туйларында бик теләп алып барам, чөнки монда мөселман туйлары ул күңелләр икенче ничектер менә ачыграк дип әйтим соң, кешенең халаты бераз икенче. Аерылып тора теге хәлал булмаган туйлардан. Алар сине ныграк тыңлыймы? Нәрсә ул? Юк, алай тегеләр тыңлар, болай да тыңлар. Менә состояние души дип атала, то есть менә күңел халаты дип атала, менә бераз икенчерәк. Тагын нинди фишкалар дип әйтәләр инде русча. Нинди сыйфатларың бар синең нәкъ менә сиңа гына хас? Миңа гына хас. Барыбер нинди өстенлекле яклар була тамадаларның. Без инде аны алдагы очрашуда синең белән сөйләшкән идек. Вакыт бетә, җырчы бетә, номерлар бетә һәм сиңа нәрсәдер эшләргә кирәк. Шул очракта инде син үзеңдә яшеренеп яткан сыйфатларны яки инде бик күрсәтмәгән сыйфатларны күрсәтә башлыйсың. Менә сыйфат дигәннән мин искә төшерәм беренче бәйрәмнәремне. Әлбәттә, теге сразу килдемдә дук китереп анда зур бәйрәмнәр алып бардым түгел. Мин ничек башладым? Мин баянда уйный беләм бит. Баянда уйный беләм, җырлый беләм. Гомумән баян белән генә дә минем юбилейларны үткәргән чагым бар иде. Гомумән 5-6 сәгать баян тартып, конкурслар үткәреп, шулай башта үткәрергә туры килде. Хәзер инде әлбәттә аннан киттем. Алай баяннар 5-6 сәгать баяннар белән үткәреп, алай туйлар, юбилейлар үткәрмим. Но фишкаларга килгәндә бардыр инде ул, бардыр. Менә пародиялар яратам. Шаккатырасы киләме? Менә шаккатырасы килә әлбәттә кеше менә бөтен булган, менә күңелдәге булган үзенең байлыкны, сыйфатларны, менә настроениене кешегә күрсәтәсе килә әлбәттә. Аларга бирәсем килә. Кеше бәйрәм итсен өчен кеше рәхәтләнеп җавап иттерәсе килә менә.